гаилә, бәхетле гаилә диләр. Тәмле көрәшнең алдагы чыгарылышында иҗади пар. Популяр җырчыларыбыз Алсу һәм Азат Фазлыевлар аш-су осталыкларын күрсәтеп, бәхет, мәхәббәт, иҗат хакында да гәп куертырлар. Ә мин аларга бу эштә ярдәм итәрмен. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.